Сәлем достар, мақтап ерген қунақ ош алдынан келеді тадар халық мәқалет. Көріп тұрасыз, әліге қунағыбыз сүйік, ол келгенше мен сізге бүгінгі ош бөлмесі турында бірнеше сөзімді еріштірем әлі. Енді неше атнараттан біз тапшырыларымызны кухня үшін түрлі жиһаз жетіштіруші Мили компаниясының ош бөлмесінде өткерәбіз. Мили компаниясы ол ғаилә традицияларын һәм югары инновацияларны бірләштіруші компания. Аның инде 100 елдан артық тарихы бар һәм аларның техникасы белән әзерләгән, жылыткан, пешергән, кыздырган барлык ризыклар да югары сыйфатлы килеп чыга. Һәм нәкъ менә аларның ярдәме белән бүгенге кунагыбыз үзенең ризыкларын пешерәчәк тәмле көрәш тапшыруында. Димәк, каршы алыгыз, яраткан җырчыбыз Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп апа, рәхим итегез. Исәнме Булат? Исән, Аллаһка шөкер. Хәерле көн. Хәерле көннәр, тәк. Шундук чәк-чәгемә карап торасың. Үзебезнең халкыбызның тәмле ашын күчтәнәчкә сиңа алып килдем. Бик зур рәхмәт. Берсе әлбәттә минем ишле гаиләмә кайтып китәр инде, минем кызлар яраталар. Берсен бергәләшеп, монсы белән бергәләшеп чәй эчәбез, яме? Рәхмәт. Бүләк өчен бик зур рәхмәт. Зәйнәп апам, тапшыруның шартын сез беләсез, шулай да тагын бер тапкыр исегезгә төшерим әле. Безнең телевизион тамашачыларыбыз хәзер рецептлар юллыйлар. Ул рецептны мин сезгә тәкъдим итәчәкмен хәзер, күрсәтәчәкмен фотосын, кемнән килгәнен дә хәзер танышабыз сезнең белән бергәләшеп. Һәм сез тапшыру барышында шул рецептны әзерләргә тиеш буласыз. Әгәр дә тапшыру ахырында сез әзерләгән ризыкны менә фотодагы кебек килеп чыкса, димәк, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән сез һәм без яраткан Кукмара сәүдә маркасының менә бу табасы сезнеке булачак. Юк икән, нәрсәдер кайчыдыр килеп чыкмый икән, без ул табаны шул рецептны юллаучыга озатабыз. Аңлата алдыммы? Аңлата алдың, бик яхшы, бик кызыклы. Хәзер игътибар экранга танышабыз сезнең бүгенге көндәшегез белән. Сидикова Рамиля, 33 яшь, Киевдә 2 егезәк улы бар. Балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Буш вакытларында төрле милләт ризыкларын өйрәнеп пешерергә ярата. Зәйнәп ханымның иҗатын яратып күзәтә. Шуңа аның белән таба өчен көрәшеп карарга булган. Я, Зәйнәп апа, без инде таныштык. Рамиля исемле көндәшегез белән мин хәзер сезгә фотосын хәтта күрсәтәм. Аның җибәргән ризыгы менә шундый. Ага, нәрсә дип уйлыйсыз бу? Бу диге боткасы түгел, алдан әйтеп куя. Монда рис точно бар. Диге бар, әйе. Диге. Гөмбә. Бу беләсезме, бу Италияларда аның исеме бар, ул бик популяр инде, аның исеме хәтта беләсез икән, бар. Диге русча рис бит инде, Ризотто. Әйе. Ризотто дип аталган менә бу ризык. Сезгә моны әзерләргә кирәк. Диге, гөмбә, Суган. суганда, соны кыздырып салганнардыр дип. Ризыкта. Әйе. Тәмле булсын дип Без кыздырып. татарларда бигрәк тә. Һәм инде үлән. Үләннәр. Миңа калса бик җиңел бирем. Бик җиңел бирем. Сезгә моны әзерләргә кирәк, мин уңышлар теләп калам. Хәзер бөтен төрле монда ризыкларда, дүгеләре дә, гөмбәләре дә пәйда булачак. Уңышлар телибез дә, җиңне сызганабыз да. Рамиләгә каршы көрәшә башлыйбыз хәзер. Киттек. Я, Зәйнәп апа, менә бөтен сез сораган ризыклар дип әйтик, инде ингредиентлар сезнең алдыгызда. Әлбәттә, диге суган, сыр, май, аликлар да бар, май, май, әйе. Сөт өстен һәм гөмбә. Нәрсәдән башлыйсыз? Нәрсә, гомумән ничек эшләмәкче буласыз бу ризоттоны? Я сөйләп узыгыз әле. Иң беренче чиратта шулпага рисны куеп җибәргә кирәк. Бу чиратта инде суга куярбыз, ә менә аны тавык шулпасына берәр нинди шундый тәмлерәк итеп пешкән шулпага салып җибәрсәң, ул тәмле була. Әйе, без хәзер сезнең белән авылда булсак, үзебезнең тавыклар булса, мин тиз генә китереп, бер тавыкны шалып, чистартып, куеп, пешереп, тавык шулпасын да эшләр, тәмле булыр ул, әйме? Тәмле була. Ризотто әзерләмәсәң дә булыр. Я, бүген без аны махсус пешерәчәкбез пароваркада, күрәсез, әйме? Хәзер әле белгечне чакырам, аңарчы әйдәгез. Я, монсы аңлашылды, суганнар, гөмбәләр ничек була? Әйе. Бераз май салып, аны табага май салабыз да, суганны вак итеп турап, ристан күркнерак инде, шуны кыздырабыз. Һәм шул вакытта аңарга катыштырырга була бераз гына шәрәп. Ак шәрәп, әйе. Ак шәрәп, менә шул шәрәп. Сухой. Әйе, сухой. Һәм шул инде менә шәрәп выпариваться иткәнче аны булгатып кыздырасың да, яңадан
аның кырына саласың гөмбәне турап саласың. Һәм инде Süt üstü түгелме гүмбә янына кирәкме? Süt üstü. Sütte соңгарак гөмбәне саласың. Шул кыздырган суган белән шәраб өстенә саласың гөмбәне саласың һәм инде әлбәттә нәрсәгә катыштыра. Бу очракта без гөмбә катыштырабыз инде. Ризоттоның төрле ниләр була бит инде. Рецептлары була. Ит белән, бөтенесе шуңа күрә. Зәйнәп апа, мин дөге турында бүген юкка гына әйтмәдем. Безгә бүген моны дөгене парда пешерергә ярдәм итәчәк. Менә бу Мили компаниясының белгече Евгения. Итак, Евгения, нам нужно приготовить ризотто. Для этого нужно сварить или, не знаю... Что-то сделать с рисом. Да, приготовить. Отварить. Отварить. Да. Для этого я предлагаю воспользоваться пароваркой Мили. Пароварка, как и все приборы Мили, собраны на собственных заводах в Германии. Так. И вот эта немецкая точность и щепетильность видна в каждой детали. И в дизайне, и в продуманном функционале. Все полезно, ничего лишнего. Как мы привыкли обычно, что пароварка это такой настольный прибор, многоярусный, мы заливаем воду и следим, проверяем, готово, не готово, уйти не можем. И отрегулировать пар тоже не можем. Пароварка Мили это совсем другая история. Здесь... Если честно, я даже не знаю, что там пароварка. Да, это пароварка. Пар образуется отдельно и подается в камеру столько, сколько нам нужно, сколько мы задали. Температуру мы можем отрегулировать от 40 до 100 градусов, и это позволит нам получить идеальный результат блюда. Мы можем и плавить мед, и готовить йогурт, и готовить рыбу, супы, овощи, фрукты, каши, все что угодно. Все полезное. Все полезное. И в отличие от варки на плите, это все сохранит минералы и витамины в продуктах, и они будут именно идеальными, такими, какими мы хотим их вкушать. В пароварке Мили очень легко управлять благодаря интуитивно понятному управлению. То есть здесь мы просто включили и выбрали одну из функций на панели управления. Давайте сейчас прям наглядно покажем. Давайте вот мы. Мы берем рис. То есть для этого нам нужен рис для ризотто. Ну да, и получается, для пара, наверное, нужна вода. Су-керектор, где мы хотели это. И я предлагаю... Я угадал? Вы угадали, да. Капитан очевидность. И я предлагаю для приготовления ризотто воспользоваться автоматической программой. Здесь их более 50, и они все полезные. Мы выбираем просто рис. Все просто. Круглозерный, потому что он, видите, у нас пузатенький, кругленький, да. Вот ризотто. Вот же ризотто у нас есть. Все. И нам пароварка дает рекомендацию поместить рис с водой в лоток в соотношении 1 к 2,5. Ага, хорошо. Одна чаша риса, и мы сразу наливаем столько, сколько нам сказала пароварка. Хорошо. Я говорю, пароварка. Очень умная. Ага, и все. Да, я думаю, что этого будет достаточно. И отправляем Пароварку. поместите блюдо в прибор. Она даже нам напомнила, чтобы мы не только залили, но еще и не забыли все-таки отправить туда. Хорошо. На любой уровень. Кстати, в пароварке можно еще разогревать и размораживать. То есть она полноценно заменит нам микроволновую печь. Все. И мы запускаем сразу. И сколько градусов мы ставим? 18 минут мы уже ничего не устанавливаем. Это автоматическая всё уже, программа. да? Всё Мы можем понятно. даже пойти погулять. Пароварка сама приготовит и в конце приготовления откроет нам дверцу и выпустит И пар. скажем так, возьмите, Кушать пожалуйста. здоровье. Да, конечно. Большое спасибо, Евгения. Ну, смотрите, у нас еще не только сегодня как бы надо готовить рис, нам еще нужно приготовить грибы. Пожарить, Да. Пожарить грибы с Лук. луком. Давайте сначала лук и масло. Поэтому я это, конечно, помню, да, мы один раз она показывала, но я уже подзабыл. Вы можете еще раз для нашей гости, для меня еще раз напомнить, как это все включается? Я знаю, я помню, что индукционная плита у меня была. Индукционная плита, у меня табасуда индукционная, куп мараса, да, марка саната. Так, давайте. Это точно. Она индукционная, вы правильно заметили. И ее преимущество в том, что она безопасная. Включаем, нажав просто на панель управления, устанавливаем сковороду, потому в чем безопасность индукции, она не будет Сюда, нагреваться. Да? Вот она. Зона нагрева, здесь их 6. И индукционная панель не будет нагреваться, если нет посуды. Это очень безопасно, и благодаря чему у нас не будет ожога, если что-то убежит, не прикипит, будет легко чистить. Прекрасно. И на панели управления мы выбираем ту мощность, на которой мы хотим
жарить или варить. Так, а все, выключил завод? Да, конечно. И Это вот выбираем- это, да? Да, у нас вот эта конфорка, мы и выбираем на ней. Ну да, 8. Удобно, ой, как Ух, прям хорошо. так. Можно вообще поставить на бустер, и тогда у нас, если мы хотим вскипятить литр воды, меньше минуты уйдет на то, чтобы вскипятить воду. Но нам нужно разогреть сковороду, поэтому можно наливать масло, и процесс приготовления уже пошел. Все, спасибо. Желаю вам огромное. удачи в Да, приготовлении. спасибо вам большое. Да, Спасибо. ну, мы ждем вас на дегустацию. С удовольствием. Хорошо? Я біздің білгішіміз кетті, Евгения. Алматы Біз кетті, Алматы иә. кетті. Біз бірге қалсын. Әден ішеміз. Нәрседен башымыз. Бізде ақ май да бар бит. Бәлкім ақ май тегі біраз ғана тәм береді. Тәм беру үшін аны қашанда салырға болады. Әлі қазір Жоқ, нешеге айтасыз? Мен таңдайым сізден мына. Зейнеп, айдар, сіз. Нешек білесіз, солай ішесіз. Міне пышақ, мына әйбір. Мына соған, міне сарымсақ та бар. ризотто енді һәр вакыт мен пішірген әйберім түгел, мен отқа пішірем, плов пішіріп, конечно, бұл әзірәк специфический чөнки ул инде әйе, үзгә. Шуңа күрә, ну тырыштырып карыйк, буларны турыйк та, әзірәк гөмбәнең не Сулары. әйе чыгып бетсен өчен, дама чыгып бетсен өчен димәсә. Әйдә. Аларны инде кыздырга салырбыз А май салабызмы? Май салыйк та Сыйық майга. маймы, ақ маймы? Сыйык май салыйк. Чөнки ак май ул ул не кие. Кидірті. Әйе, әзірәк кенә біз мұны қыздыру үшін Мен салам алай самай. сал. Көп болса да нашармаздыр деп мен. А? Май бутқаны біз масыл. Әйе. Біз Мұның можем табасы әбәт сіз ол гүмбәне тураған арада мен де айтып алайын біздің спонсорымыз турында. Тапшыру біздің генераль спонсоры достар Кукмара металл сауыт саба заводы, ашық акционерлер жәмғияты, Кукмара Саудия маркасы ул вақыт белән сыналған сауыт саба. Һәм инде Германия технологиясы бойынша үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча сауыт сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Яисә Казандагы фирменный кибетләр бар Кукмарада кибетләр әлбәттә. Һәм монда саларга кирәк. Бар кибетләре Казанда. Аның беренче кибетләре Павлюкин урамы 114 адресы буенча урнашкан. Икенче кибетләре Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан. Горки парк сауда үзәгенең беренче катында һәм Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан шул кибетләргә барасыз да үзегезгә күпме кирәк таба кастрюльләр җыеп игезгә үзегезне бик бәхетле хис итеп кайтып китәсез. Мин бу Мин беразын арттырыйм. Кукмара табасына май өстенә сарымсакны салдым, бераз майга сарымсак тәме кирсен өчен һәм ризоттога аның ошагында Әйе. тәм бирәчәге билгеләйин. Сарымсак. Тәм бирәчәге әлбәттә. Әлбәттә. Без сарымсакны гомумән монда калдырсак та була, аннан соң алсак та була. Әйтерсез ничек эшләр. Кысын майга сеңсен әзрәк. Кызгач, кызара башлагач, аның тәме тәмле булып сеңә майга. Чөнки мин аны кулганам кай вакыт теге спагеттилар эшләгәндә, мин майга салам сарымсак кыздырып алам да тәмен ала, һәм мин ул теге калган әйберне суганны яки Сез гурман икән? Ато дип, егетләрдән. Бу егетләр яшәгәч бит. Әйе, алар ярата. Малайлар ярата. Яратмыйча. Зинә баба, мен инде әйдәк бәлкем сорап өлгерәмен хәзер сезнең белән Яңа йылдыз проекты турында. Инде хәзерге менә бу көннәрдә дип әйтик, соңгы айда бөтен масса күләм чараларны, интернетны, ТМТV телеган шоулаткан проект ул да булса Яңа йылдыз проекты. Сезне анда без фотоларда күрдек, санда катнашасыз, әмма ниләр нәрсә бу проект турында беренче сөйләгез әле безгә. Нәрсә бу? Ничек чакырдылар? Ничегрәк булды? Съемкалар, әле ул бара. Әйе, мин үземә Серин бераз гына шишәрсез. Әйе булат. Бик күңелле, бик кызыклы проект булды улаймы. Мин инде бер-ике көн кала гына анда жюри әгъзасы булып, мине чакырдылар. Бер-ике көн кала мин үзем дә шундук белмәдем, бер-ике көн кала гына шул билгеле булды. Мин Ризалаштыгыз инде? Ризалашып, әлбәттә бардым. Һәм инде бик күңелле, бик кызыклы чара. Конкурс. Бик кызыклы чарага. Бу конкурс булачак. Эләктем һәм шулай ук кызыклы күңелле режиссер белән таныштым. Ул Лина Арифуллина. Миңа бик күңелемә ошады. Искитмәле, үземә дә бик зур практика булды. Үземә дә бик нык жюрилар булып утырып минем йөргәнем бар инде әлбәттә бүтән конкурсларда, әмма бу бүтәнчә рәк аерылып торды, чөнки монда турыдан-туры үзеңнең теге конкурсант турында фикереңне шундук туры экранга әйтергә кирәк булды. Әйе.
Çünkü ilk bitti nişe. Турысын бәреп. Ай турысын бәреп, ай син минем душманнарым күбәйде инде. Дөресен генә әйткәндә. Болмый синнән. Абылдымы шундый моментлар? Энем, яисә сеңлем бар, кайт. Син дөрес профессия сайламыйсың, сиңа башка өлкәне сайларга кирәк дип әйткән булдымы? Юк, мин алай әйтмим. Әйтергә минем теләгем дә булмады. Мин андый кеше белән конкурсантлар яхшы булган булып чыганмын. Мин андый сүзләр белән кешене бер дә үпкәләтергә яратмыйм. Әлбәттә, шуңа күрә инде матур итеп, әлбәттә, аның дөрес юнәлеш белән киткәнме, китмәгәнме, аларын инде. Бәлкем синең инженерия осталыгың бардыр дип мен. Әйе, шулай. Һәм чынлап та андый кешеләр килгәннәр иде, үзләренең эшләреннән теге ниләр алып эштән нәрсә алалар әле. Крепительныйлар алып килешләр дә бар иде. Әлбәттә, инде узганы узды, узмаганы узмады. Нишлисең, бу бит инде ярыш, көрәш. Хәзерәк турсын бу кызарсын әзрәк. Буларны калдырабыз монда. Әзрәк, юк. Ну, кем каратачныкны калдырганлар? Турсын әрәк. Менә бусы. Керсен инде, менә бусы. Күрәсең, мәлум кызарма. Я, монсы аңлашылды. Шундый конкурсантлар арасында бармы киләчәктә, мәсәлән, Зәйнәп Фәрхетдиновага алмашка килердәй җырчылар, өметле җырчылар, яшьләр, мәсәлән, анда бер 10-15 елдан, 20 елдан инде шундый зур үрләргә 30 елдан ирешеп, менә сәхнә тотачак яшьләр бармы? Өметле, көчле. Булат, һәрбер буынның үзенең көче, һәрбер буынның үзенең таланты туып тора. Ул кирәк. Бит инде киләчәгебез өчен әлбәттә барсы да кирәк, һәм аларны күрә белергә кирәк. Беренчедән, мин иң мөһиме шул дип уйлыйм. Күрә белергә кирәк. Мәсәлән, мин жюри әгъзасы булгачтан инде мин аны күрергә тиеш. Минем коллегаларым аларны күрергә тиеш, дөрес итеп аңарга юнәлеш бирә белү, аларны этәреп җибәрү. Бу безнең өлкәннәрнең әйтергә кирәк инде менә шушы жюри составында утырган кешеләрнең төп эше. Һәм инде максаты. Максат, әйе, кешене аннан соң дөресен генә әйткәндә, күңелен сындырмау. Менә бүгенге дөньяда безнең шуның кадәрлек кайвакыт кырыс бит, әйме, кешенең җаваплары, кешенең хәтта ниләре, киңәшләре юк бер-берсенә. Менә шундый вакытларда, әгәр дә бигрәк тә менә шушындый, ул бит анда бит калтырап чыга кеше, куркып чыга. Ул бит үзенең кайберсе битен язмышын хәл итә торган моменты үзенең тормышында. Шуңа күрә андый вакытта кеше белән дөрес аралашу, дөрес киңәш бирү, бүгенге безнең һәрберебезнең тормышны матураячак, әлбәттә, яшьләребезгә дә бер матур, ныклы адым ясарга, бер чара, аралашу хәтта, аралашу алар белән. Әйе. Ул кирәк. Һәм бу Димәк, Алла бирсә була. Булыр, Алла бирсә, кебек. Сәнгате эстрадасы яшәячәк. Булачак. Киләчәк. Зәйнәп апам сиңа хәзер ярдәм итәчәкмен дә, менә мондый. Яхшы. Менә бит нәрсә шуны күрәсең, махсус нидерләр. Алла, нинди ярдәм. Хатын кухняда ярата торган нидерләр. Приспособлениялар димәк. Җайланмалар менә шундый бар. Без хәтта сарымсакны да шунда сала алабыз. Майга моның инде тәме чыкты. Менә булды бу. Кем сарымсак ярата, ашарга була. Әлбәттә. Мин яратам аны хәзер. Хәзер рекламага киткәч мин аны ашап бетерәмен. Булат, буларны салый кыздырырга. Әйдәк. Гөмбәләрне. Мин салабыз. Кирәк булса, газны ашып җибәрәбез, мин шундый күнеккән бит. Газны ашып җибәрәләр дип. Утын үстә. Утын, бер пулин утын үстә җибәр. Аягында утын. Кыздырсын, әзер кыздырып алыйк. Әйе. Барсамада. Утын катырак ашабызмы? Кыздырырга әйе. Әзрәк. Булса, бардаш. Ну, булай, монда дөресен генә әйткәндә, бик каты утын ашырга кирәкми. Чөнки әгәр дә менә без бит дәлилләп бирегез. Дәлилләп бирәм. Чөнки аның эчендәге чыгырга тиеш пары, гөмбәдәге булган су, пар белән чыгырга тиеш. Ә бит без пылау пешергәндә мәсәлән, әйме, без кызган майга салырга тиеш итне. Чөнки итне майга саласаң да, ул шундый кызганып катып, ул шулпасы эчендә кала, төрле яклап кыза да, корочка белән каплана да, бөтен шулпа эчтә кала һәм ул тәмле булып пешә. Андый очракта бу монда безгә киресенчә шулпасын чыгара кирәк. Шулай икән, дуслар, безнең инде монда эш әллә ни күп калмады. Димәк, гөмбә безнең су, пары чыгырга, сулар чыгырда, суган турысы калды. Сез бу эшне эшлисез. Моны инде бөтен кеше эшләде. Һәм сөт өсте салып, бераз гына гөмбәне без пешереп алабыз да, аннан соң шул дөге өстенә озатабыз барысына бергәләшеп.
Хәзергә бу эшне эшләгәндә, дөресрәге суганны тураганда без әйдәгез бергәләшеп реклама карыйк. Тәмле көрәштә. Достар, ТНТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итәм. Бездә кунакта Зәйнәп Фәрхетдинова. Без бүген ризотто әзерлибез. Без дип әйтәм инде. Ул әзерли. Көрәш ау безнең телевизион тамашачыбызга каршы. Дөге пеште. Дегесе пеште. Без инде гөмбәне дә дегесенә салып, хәзер менә 1 минутка куйдык. Өстенә сырлар сибеп, әлеге безнең менә бу миле барабаркасына. Онда хәзер булганчы без бер рубрика эшләп алабыз. Зәйнәп апа, менә ишетәсезме? Тавыш бирде. Мин әзер дигән кебек менә. Без сезгә хәзер төрле җырчыларның бар икән җырда шундый урын тиге. Сузып торалар тиге. Анчы дип атарга, сузып дип атарга, аваз дип атарга менә. Булат шундый. Үзләренең теге вокаль мөмкинлекләрен һәм инде бу дохалка дип әйтәбез инде. Күпме сулыш кергәнен күрсәтә торган теге. Дохалка монда ук түгел, менә җырчының дохалкасы. Менә монда алырга кирәк. Күкрәккә түгел. Әйе. Вот, шул авазларны куябыз, сезгә шуларын танырга гына кирәк булачак. Тырышып карармын, ярар. Әзерме? Әйдәгез, беренче җырчы. Таныйбыз һәм таныйбыз. Я, Зәйнәп апа, таныдыгызмы? Кем булды бу? Зөфәр. Билалов? Кебек. Зөфәрчик? Сыман. Юк. Ул түгел. Әле тагын бер тапкыр тыңлап карыйбыз. Идеале булыр. Тагын бер тапкыр игътибар белән. Каяли? Филүс. Таһиров. Җавап дөрес. Киттек, тыңлыйбыз икенчесен. Син менә Нигә куясың аларны? Салаваттыр бу. Фамилиясе? Фәтхетдинов. Икәү Миниханов бар. Салават Фәтхетдинов дөрес җавап. Я, киттек алга таба. Аңлыйбыз. Мин төшендем кебек бу. Хәзер. Мөмкинме тагын? Үтәле? Бер җик. Үземә дә кызык булып китте. Таныйган тамыр тап. Зәйнәп апа, бу яшь җырчы дип әйтәбез инде, ул менә шундый ябык кына. Аның тавыш мөмкинлеге менә әллә кайын чыга тавышы менә ургылып. Ришат. Фазил Әхмәтов. Фазил Әхмәтовме? Әйе. Фазил Әхмәтов булды бу. Таныйбыз алдагысын. Бүген Билас буламы бүген юкмы? Монда инде. Тухватуллин. Ришат Тухватуллин. Ришат Тухватуллин. Моның мелизматикасы буенча танылган. Юк, мен беренче авазыннан укандым. Җавап дөрес, Ришат Тухватуллин. Киттек алга таба. Иң озын, иң ұзақ сузып торганы кем булды икән? Билаловтыр. Монсы Билалов түгел микән аны, Зөфәр Билалов. Билалов. Дөрес җавап. Я, Зөфәрчик дип әйтмәдегез инде, бирок сорыйсым килә кызыгышың менә. Идә кем дип дәшәсезләр бер-бергә? Сүз уңайны. Менә ул бүген монда юк бит. Сез бер-бергә булганда бөтенләй башка яшәсез. Менә идә кем дип дәшәсезгә? Зөфәр дип әйтәм мин аңа. Әйе, мин алай сырлап, мырлап торганым юк Зөфәрнең. Җаным, бәгърем. Юк, безнең андый артистланганыбыз юк. Тишләне юк. Ну, кай вакыт инде кызык. Ара елга бер тапкыр туган көнендә инде, ара кем дип әтисе? Ну, әтисе, әлбәттә, әтисе инде ул әйтелә. Әнисе, Ал әтисе. сезгә әнисе ди. Әйе. Шул Зәйнәп инде. Зәйнәп инде, һаман исем белән дә шу бар бездә. Әйе. Атыга отчестволап әйткән юкмы? Юк. Азлыддиновна. Әйткән юк миндә. Ну, мин Зуфарич дип мин балаларга әйтәм инде. Ярар. Я, бу рубрикабызда табам. Инде мин беләм сезнең планнар турында. Быел инде ул әлбәттә зур концертлар. Без аның турында сөйләшеп алабыз бит инде. Концерт, яңа концерт программасында Зәйнәп Фәрхетдинованың концерт программасы тамашачыларны нәрсә көтә? Нәрсә көтәчәк? Нинди җырлар? Нинди режиссурмы? Яисә хәзер мода киреп китте бит. Мода дип әйтәм инде шунда да шулай элекке кебек. Мен кайта башладым. Артист килде, 2 сәгать җырлады.
Bir nindi Gitti utta vardı. kerakmiydir Әйе. yeymi? Bir nindi. Менә бер микрофон шнуровой мен күрәм. Әйе, Микрофон, шнуровой синтезатор бер микрофон гитара. дисәйдер. Шундый әле синтезатор да бит, тере Баян уйнап тора. дигән син, Һәм кая баян. синтезатор? Әйе, Кашан баян. гына кергән бит инде ул модага дигәндә, баяннар дигәндә. Менә. Хәзер Нәрсә? әлбәттә Концерт моңлы матур җыр. Җырларның иң матурын гына сайлап, аларга яңаларын өстәп Тамашачылар. әйе, Алып баручы буламы, әллә Зейнәп Рыгыдинова үзе аралашачак? Менә мин инде халык Кирәк белән моны алып барып? аралашу бар инде, әлбәттә. Хәтта минем юмореска да бар әле, беләсеңме? Вот, пандемияда сезне карый-карый, Да. теге ир белән хатны карый-карый чисти. Юморескаларда туды башта дип әйтсәм дә дөрес. Үзегез уйлап чыгардыгыз. Слушай, менә мисала, Әйе, ярым бер кисәк генә өлешеңә. Юк, мин аны кулламыйм, әлбәттә, авторлык хокуклары сакланган. Без үзебезнеке дә җитәрлек. Ярым нәрсәдер күрсәтергә, моны сөйләргә. Яисә нәрсә турында икәнен. Шул ир белән хатынга бәйлеме? ир белән хатын түгел, минем үземнең язган юмореска. Мин инде Зөфәргә сөйләдем, үземнең якын тирәләргә Ошады. сөйләдем, ошады. Ну, понимаешь, Бу стендапмы, юмореска, хәзер бит сүз бар да, стендап. стендапын түгел инде, юмореска инде, ярар, безнең Ярар, телдә юмореска. булсын инде. Юмор. Образда бер юмор. Юмор. Шуңа күрә, менә мин аны чыгарырмы, юкмы? Ансын концертка кадәр билгеле була инде. Аллабаса, Сез бәлки моны кадәр чыгарып карарсыз берәр тамашачыга. әйе. Яхшы кабул итсәләр инде башкалары да куллана бар. Но аны тамашачыга сөйләп карамыйча белеп булмый менә. Ул бездә теге концертларга әзерләнә, бездә ансы да шулай хакыймы. Әйе. Ләкин син аны язасың бер төрле, уйлыйсың бер төрле, синең реакцияң бер төрле, ә тамашачыныкы бөтенләй башка төрле булган мөмкин. Ничек улар Шуңа менә мөмкин? эшләп карамыйча белеп булмый. Шулай эшләп бик дөрес инде. Шуңа күрә инде эшләргә кызыклы вариантлар, кызыклы моментлар күп концертларда эзләнәсең. Әлбәттә инде. Җыр булгач, концертта җыр булырга тиеш. Сүз ул стендапта или там ниләрдә сөйләр өчен. Әйе. Шаян теге телле кешеләрнең үзләренең тапшырулары бар. Шуларда сөйләр өчен дип уйлыйм мин. Җырчы буларак минем өчен иң мөһиме турында җыр концертта әлбәттә. җыр, моң. Әлбәттә яхшы музыка. Менә шуны мин басым ясыйм, һәрвакыт шуңарга басым ясыйм концертта. Моны инде безнең тамашачылар, мине тыңлаган тамашачылар шуны көтә. Миннән нәрсә көтмиләр алар. Хәтта мөмкин инде әлбәттә 30 Әлбәттә. да бәлки чыгып. Шуңа дуслар, теге килеп концертта. Ой! Утты да юк икән, кая экранда Димәгез. Кирәк түгел, сез җыр, моң тыңларга кирәк. Тере тавыш. Менә Тере тавыш белән әлбәттә юк инде. Рәхим Заманча итегез. инде барсы да, уты да була, суы да була, ипи дә, тузы да була дигәндәй барсы да була, Аллага шөкер. Ярар. Барсы да була. Уңышлар теләп калабыз. Җырчы кеше миңа калса, җырларга тиеш. Теге әйтәр, пенсияга чыкканчы түгел, гомумән бер 90-100 яшь җиткәнчедер. Аннан соң уйлап карарбыз. Шулай була, ярар. Синең Тавыш булганчы, тавыш биткәнче, Биткәнче. хәтта без җырлар менә әйтәм, качан хәтта артист җырларга тиеш, тавышы биткәнче. Тавышыгыз бетмәсен. Вот шулай. Урылып Всё. торсын. Бөтен Аңлашылды. җырчылар аклашу булсын. Без барлык изге теләкләр генә. Я дуслар, безнең шул дегустация сар вакыт килеп җитте. Зәйнәп апа, мин инде хәзер. Әйе. Менә монда киләм. Менә монда ашам. Бик тә затлы, сыйфатлы. Парлары канча чыгып тора. Ай-яй-яй, матур. Нәйсә. Бу пешмә инде. Кырлары суынганмы? Ага. Во. Суынып җитмәсә дә ярар. Без теге авыл җегетләре бит, авыл Туктайын бер чүпрәк бирейме? Авыл җегетләре пешмәй. Китегез аны. Ва! Нә бу? Ризотто. Менә бу дуслар, шын ризотто дип әйтәбез аны. Шын. Инде моны ашысы килә инде. Шулайдыр. Зәйнәп апа, минем сезгә сорау, без моны тәлинкәгә салып матурлык бизибезме, яисә шуның өстенә генә саласың менә бу яшел үләнне. Ничек уйлыйсыз? Монда сез билгелисез. Миңа калса моның савыты да бик матур. Калак белән Итабыз. мөмкин бер кичкенә генә калак кылсаң, менә сиеп чыгабыз да инде. Әйдәгез болай эшлибез. Әйдәгез тикшерәбез. Сезнең җиңү-җиңмәүне. Шулаймы? Билгеләргә тиеш бит әлбәттә. Әлбәттә безнең бит карагыз. Юк, мәсәләр җитми монда генә белән. Җитне бер ике белән. Давай, давай. От, хәзер нәкъ менә картинкада күп булды. Шаган, Карасызмы, кара. Менә. Күрәсезме? Нәкъ шул. Зәйнәп апа, О. нәрсә әйтәм? Тәмле итеп Рамиля, ашарга менә гына. ике игезәк ул үстерүче Рамиля. Әйе. Сезгә бик зур рәхмәт шундый шәп рецепт юллаган өчен, ләкин мин әле хәтта моны куап та карамыйча, мин инде җиңүне Зәйнәп апага. Миңа Рамиләнеке матуррак сынан торды. Рамилә җиңсен. Зәйнәп апа, так, әйдәгез болай дегустация ясыйбыз. Әйе.
Сезгә берсенә. Сәрәк. Ага. Бисмилла әйтеп. Ай-яй, моның вилкалар да бит. Биттәмле күренә бу. Слаймы? Попали мәлімде. Ризотто болғанмы? Все. Булган гына мысы? Келетіға соң қолың. Тұз үстәргә була. Миңа кирәк түгел. Менә минеке. Син туза башламыйсың да? Минеке булган. Зәйнәп апа. Мин инде чистага нәрсәле чиста күңел белән рәхәтләнеп бүген җиңүне сезгә чын йөрәктән чиста күңел белән бу чиста ир-яңа безнең тапшырыгыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металл Савыт заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге табаны сезгә җиңүчегә биргән кебек тапшырам менә. Мин җиңдем булып. Җиңдегез. Рамиләгә бик зур рәхмәт рецепты өчен менә дуслар. Шундый кызыклы рецептлар безгә юллагыз, әйме. Артистларыбызга, җырчыларыбызга без арын тәкъдим итәчәкбез. Әгәр дә булдыра алсалар, менә бүгенге кебек табаны ала. Бар бит әле булдыра алмаган очракларда. Дуслар, инде бу рецептларны Instagramда TMTV онлайн аккаунтына директына язып җибәрә кирәк. Һәм алайса күпләр сорыйлар, кая җибәрергә соң рецептларны дип. Менә рәхим итегез. Бу ризотто бигрәк тә җиңел эшләнелә, тиз генә эшләп ала торган ризык инде бу. Тәмле булсын. Тәмле булсын. Хәзер без моны әлбәттә инде юк итәчәкбез, бергәләшеп. Таба сезнекен спонсорларыбызга бик зур рәхмәт. Кабатлап әйтәм, безнең инде тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл заводы ачык акционерлык җәмгыяте чыгарылышыбызның спонсоры менә аш бүлмәләренә кухня дип әйтәбез инде без имем төрле техника җитештерүче Германиядә җитештерәләр. Мили компаниясы, ул плитәләр дисеңме, ул ана парабаркалар, менә бу вытяжкалар, бик күп аларның духовкалары һәм башкалар барысы да бик күп. Барысына теге санап бетермәм, хәтта кофе машиналары без менә инде рәхәтләнеп әле монда. Кофе дә эчтек, килгәч шулай бит. Искитмәле. Менә мондый. Шуңа дуслар, үзегезгә заказ бирегез, килегез. Бу Мили компаниясының адресларын белергә теләсәгез, мәсәлән, безнең бүгенге чыгарылыш, бу съемкалар бара Нурсултан Назарбаев урамы 16-нчы йорт адресы буенча. Менә монда кибет тә һәм менә шундый павильон. Булат, минем күргәнем бар, бу компанияның Тамыр магазиннар кибетен Чистопольска урамында. Чистопольска 26 урамында бар. Дөрес. Менә дөрес җавап, бу дөрес җавап. Матурлыкны ярата. Моның өчен сезгә тагын бер нәрсә бирергә кирәк. Хатын-кызга әлбәттә мондый кухняда басып тору үзе бер куаныч. Әлбәттә бик матур һәм бик рәхәт, уңайлы. Менә шулай бу хыял бу кухня түгел. Мечта. Я, бик дөрес әйтәсең. Ярар, шуның белән тапшырыбыз безнең бүгенгә тәмам. Зәйнәп, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, вакыт тап килгәнегез өчен. Бик күп проектларда катнашасыз, вакытыгыз җитсен, өлгерегез бөтен нәрсә, концертларыгызга да чыгарга өлгерегез, тамашачылар белән очрашып торыгыз. Дуслар, йөрегез концертларга, инде гел очрашырга язсын, инде бүтән бер үк өйдә бикләнеп ятырга язмасын. Андый заманнар кайтмасын, билдек нәрсә икәнен. Тәмле яшик, тәмле ашык һәм инде тәмле крәшне PMTV телеканалында һәр атна сайын күзәтеп барыйк. Сау булыгыз.